Ақыры қуаныш. Татар халық әкияте. Бір көнне берәүнең кечкенә малайы тавык йомыркасы табып китерген. Булар бик ярлы торалар икән. Әтисе малаена: "Улым, бу йомырка безгә зур байлык китерә ала бит", дигән. "Ничек ул алай?" дип сораган малае. "Ә менә ничек. Без бу йомырканы күрше әбинең таугы астына салып, чебеш чыгарырбыз. Чебеш үсеп җитәр дә, киләсе елга шушындый ук матур-матур йомыркалар салыр. Ул йомыркаларны сатарбыз да, сарык бәрәне алырбыз. 1-2 елдан сарыкларыбыз күбәер. 3-4-ен сатып, 40 мыш тай алырбыз. Ул 2 елдан сабанга җигәрлек ат булыр. 3-нче елында сиңа бик матур бер кылын китерер." Әтисе шулай дигәч, малае шатланып: "Ул матур кылынчыкка атланып, мин чабып китәрмен, иеме, әти?" дигән. Әтисе ачуланып: "Атланма, билен сындырырсың", дип өстәлгә суккан икән, кулындагы йомыркасы ватылып, әллә кайларга чәчрәгән. Малай куркып: "Кылынны харап иттең бит, әти", дип елап җибәргән.